Ha? İşitilmeydi. Ne iştirmeyin? Lan da sen. Ha, bunda mısın diye arıyordum. Koyarsam da yarar. Ya başımdan girelim. Ya, былай бармай. Сен бит. Ya, Башта сөйлей баштар уже. Қолыңда тұтып тұр не акцент саласың? Emin, айтсам, kimler uşakarlar? Бейбір қолым білесің? Kimler uşakarlardan çıkıyor? Дубль 1, дробь 2, 71002. Kimlerdir uşakarlardan gider? Kimlerdir baba? Kimlerdir şundakiler? Böyle falan. İsa. Emin? Emin romantik bir şahıs. Qozon uramlarında жиі ойлап бек көп жерге туры келді. Әлбәттә, инде хәзерге вакытта да йөрелә. Ул мине һәр вакыт үзенең матурлыгы, ягъни үзенчәлекле матурлыгы белән җәлеп итте. Шуңа шул матурлыкка сокланып, минем башымда башта клипка идея туды. Аннары соң шул идеядан чыгып, ниндидер рифмалар килә башлады һәм мин җыр яздырырга булдым. Башланды. Ой, рахатлап монтажлайсың екен потом. Дыртырынды. Давай. Селфинасыз yok mu ondan sonra? Ne, iki dakika bunu çürümekçi olasın bunu. Менә шушы җырга рифмалар килә иде инде ул шушы Казанның матурлыгын карап, аның шушы матурлыгына сокланып йөргән вакытларда. Калган текстны мин акрынлап көн сайын диярлек шул берничә ай вакытында я кунакта булганда, я машинада утырганда, я өйдә булганда акрынлап шулай язып бетерә барам. Bunlar yemeyiz. Karanlığa et yakıp şey mi? Караңғы түгел, тияқтан да барып. Hatta. Kepkasiz tushirgan deymi? Потом uramda urab ketganda bayttirib. Тиги o'zimgina atlayman. Yo'q, kerakmi. Kepka salma. Ya, былай чырга төштү битми, былай чырга төштү. Alaymi? Истерме. Kimler? Yo'q, бая ашамаймын. Сен ұзын. Мен что дейсің bu жетмей. Onlar baytırып şöyle. Мына қарап өзі, ол ұшы. Kimlerdir şundakiler? Oylap ara. İsala. Сақытлап монтажлайсың екен. Kimlerdir uşakarlarından gider? Buna bugün de havam oramından uğrap bakmak istiyorum. Давай еще раз. Kimlerdir uşakarlarından gider? Kimlerdir hava? Kimlerdir şundakiler? Oylap ara. İsala. Сен башыңа резко бұрасың тияқ қорғанда. Солай шол resmini sizdim. Kimlerdir uşakarlarından gider? Kimlerdir hava? Секір айда, давай. Давай секір. Не секірмейсің? Минем якын кешеләр, ягъни мине белгән кешеләр күпчелеге белә иде инде минем иҗат белән шөгыльләнгәнне шушы татарча рэп юнәлешендә. Шуларның берсе ул Илдар Усманов. Мин аңа менә шушы клип төшерү турында идеяны айттым. Һәм инде ул идеяны үзе хуплап чыкты, әйдә төшерәбез дип әйтте. Һәм бергәләп шулай без аны көннәрдән бер көн төшерә башладык. Аның шулай үзенең карашы, үзенең киңәшләрен бирде. Тегеннәнрәк атласаң да була инде. Булды, тукта. Кая кеттең? Бар. I mean gangster rapper. What's up everybody, listen to me. Özümgene atlayman, tanış oranlarında izleyiciler emin biraz yürüyüm öyle ucuyla salkım bilmezsin. Onunla kiyenmen, orada okup çıkıp bilgenmen dünya hemen kazan. Rahmat ediyor. Ya күлдің инде бірдеңе айтканлыгы. Жерім шунда ятырға барам, sonra başka шундай рәхәт татлы йокыга талам. Мысы дегенде сөйләмә.
kishi munda kelgan, ko'pmi kishilar yashay, ko'pmi kishi shushunda. Sen nima tegi ukalayotgan ko'k borasan. Sen bor tegi, как будто ностальгия. О, men bit buni. Давай. Менә шушы байлыклардан манараттыра калкып, аминаларны карап, барам әле урамнан и Казан тарихын сынга алган. Мен ал да киіп қой, кстати. Иkozan деген жыр өзі лирик юнәлештә булганлыктан, біз аның клибында нинди дә булса сюжет линиясы карамаган. Шуннан чыгып без нинди мотор урын күрәбез, шуны үзебезчә яхшылап төшерергә тырыша идек. Sen алай плавно келерге тиешсің. Шапара иксапалти бар айларда укларны. Ике баланы. Не, мына ул урамда төшереп алайм минем өчен. Мыналарны, мынау ана тегене сынау азрак теге статичный интеграк. Работа. Ол теге статичный не дейбит, бірақ кеше өтіп барган әйбәт. То есть просто статичный үзе кызык түгел, ә менә Надо ерактан теге алып просто. давай дегәч, 4-кә кадәр сана да эшеңнән китерсең. Давай. Төшмәгән калган тарихи биналар һәр вакыт торган балкып, менә шушы байлыклардан манара тора калкып. Иkozan деген жырга клип һәм вакытас клиплары минем өчен беренче клиплардан саналсалар да, алар беренче видео төшерү түгел, чөнки мин кичкенәдән инде видеолар төшерү белән кызыксына идем һәм без төрле мәзәкләр төшерә идек абыйлар белән. Сен алда. Парада вакытны итеп кит. Sen кушмаган да бит. Әзрәк мониторын яктырттың да, кош кайта. Күрнәшеп. Тирдә кара крана карада китәр. iPhone бар бит инде. Гомумән видеолар төшерү, әлеге дә бая шушы клип төшерү, ул ничектер күңелле вакыйга. Чөнки күңелле моментлар белән үрелеп бара, ул кызыклы моментлар белән. Бирәктә Илдар күк кеше белән ул һәр вакытта үз вакытында үзенең киңәшләрен дә кыстыра белә һәм төрле моментларны ул көлдерүгә дә әйләндерә. Давай. Клип парагар. Давай, себе актер, ты должен уметь. Яктан да? Ну, бірақ қарайым. Ана ты экранға қара. Экранға? Әйе. Азыр ха. Видео бренди, текст алып қойсаң да бар. Славный келіп шығады. Әмин хаман барамын, қараңғы якыная. Казан гүрләп балкый бара, иләрдә утларның барлык яме. Икенче движение керек, басы тұрып. Казанның барлык. Кайтырга. Хәзергә арыдым, яңа кайтырга кирәк. Минем кебек йөрүчеләр хәзер әлбәттә сирәк. Менә бүлмәмә керәмен, уйланып кием салам. Әнә минем урын җирем, шунда ятырга барам. Урап кайткач шундый рәхәт, татлы йокыга талам. Ике баланы ертеп каян кайта бер ана. Яраткан Ходаем. Казан гөрләп балкый бара, иләрдә утлар яна. Ике баланы ертеп Киләсен. каян кайта бер ана. Көрсетіге өтіңді көртірге.
Ты блокировали, что ли? Это аппаратура не предназначена для этого. Топтали? Давай. Давай. Qachon da unutmam. Жиранның сүзләрен. Запись. Так. Külmeyin de. Ama sen yanlara basarak girer. Келешекте да инде минем максат шушы булган клиплар белән генә тукталып калмыйча, алардан сыйфатлыракларын, эчтәлекләрекләрен, яхшыракларын төшерү. Һәм инде алар минем YouTube каналына куелачак. Кемнәр кызыксына инде караучылар бигрәк тә шушы каналга языла ала. Якынрак килә. Еще. Tamam. Еще. Tarixin sinna vuralgan. Qachon da unutmam Qozonning bарлык ямен, башка белән тота булмый аның бар үзенчәлеген. Хәзергә арыдым, миңа кайтырга кирәк. Минем кебек йөрүчеләр хәзер әлбәттә сирәк. Менә бүлмәм. Гурур просто. Бунда карама. Кулны унутма, әмма миңа. Кайтып былайтырга унутма, кулны кайтыр. Син минем. Казан бик матур шәһәр. Аның матурлыгын бер клипка гына кертеп бетереп булмый әлбәттә. Аның турында бик күп җырлар җырланган, бик күп башка клиплар төшерелгән. Һәм инде мин дә менә шушы өлкәгә үз өлешемне керттем дип уйлыйм. Тарихын сиңа уралган.